أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Безне юктан бар идүче, шушы җиһанны, галәмне барлыкка китерүче һәм безне ризыкландыручы, безне үзенең рәхмәте белән сөендереп, гөнаһларыбызны гафу итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр барча хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз була күрсен. Һәм дә инде аның иң яраткан мәхлугы, шулай ук иң бөек пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез ирешә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Рамазан айларын мәбарәк кылып, шушы айларыбызда кылган гыйбадәтләрне кабул кылсын. Аллаһ Тәгалә безнең барча гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Аллаһ Тәгалә йөрәкләребезне чистартсын. Тәннәребезгә шифа, сихәт, көч, куәт бирсен. Бәхет, сәгадәт бирсен тормышларыбызга. Аллаһ Тәгалә сүзләребезне үтемле, урыннарыбызны дәрәҗәле, малларыбызны бәрәкәтле, һәм дә ки шушы тормышларыбызны игелекле кыла күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безне сөендерде, куандырды шушы Рамазан белән. Аллаһ Тәгалә, әлхәмдүлилләh, безгә бу Рамазанда гыйбадәтләр кылырга насыйп әйләде һәм ярдәм итте. Ярдәм итте, шулай бит менә һава тырышлары белән дә, әлхәмдүлилләh, бүгенге көнгә кадәр интекмибез әле, Аллаһка шөкер. Һәм дә инде Аллаһ Тәгалә ярдәм итте, мәчетләребездә таравихлар укып, ифтарлар кыла алабыз, Аллаһка шөкер. Чөнки былтыр монсы юк иде, шулай бит. Былтыр ул юк иде һәм без бик күп әҗер-саваптан мәхрүм була идек. Чөнки белгәнебезчә җәмәгать белән укылган намаз ул 27 тапкыр зуррак үзең генә ялгыз гына укылган намазга караганда. Былтыр инде без ул намазны җәмәгать белән күп кеше укый алмады. Җәмәгать белән илләрендә укыган кешеләр дә шулай бит савабын арттыра алмадылар мәчеткә килеп. Чөнки мәчеттә Аллаһ йортында булу, намаз уку, гыйбадәт кылу бу тагын да хәерлерәк һәм тагын да әлбәттә саваплырак булып санала. Шуңа күрә моның өчен дә Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылабыз. Шөкр кылабыз, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук менә авыру йөри, коронавирус шулай бит инде. Күп кеше ул авырудан китеп тә барды. Бу да күренә, бигрәк тә олы кешеләр китеп барды. Кайбер илләрдә ул бигрәк тә аяныч. Шулай бит инде. Менә Индиядә анда күпләп кешеләр вафат була, анда кеше дә күп әлбәттә. Шартлары да шундыйрак. Шулай да күп кеше һәлак була, күп кеше вафат була, һәм дә инде өлгермиләр хәтта үлгән кешеләрне җирләп тә. Алар җирләмиләр, яндыралар. Яндырып та өлгермиләр. Шуңа күрә әлбәттә Аллаһ Тәгалә безне саклый күрсен менә шушындый афатлардан, шушындый бәлаләрдән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, мөселманнарга кадәр чума, ваба авыруы ул җәза иде ди. Кешеләргә җәза иде ди. Ләкин мөселманнарга чума авыруы, ваба авыруы ул рәхмәт булды ди. Анда, мөхтәрәм кардәшләр, кешедән тора әлбәттә. Кешенең тормышыннан тора. Әгәр дә мөселман кешесенә, иманлы, итагатьтә булган кешегә ниндидер сынау килә икән, бу аның өчен Аллаһның рәхмәте, гөнаһлары кичерелүгә һәм дә инде җәннәткә керүгә. Ләкин әгәр дә кеше гөнаһлы тормыш белән яшәгән икән, шул ук әйбер аңа булырга мөмкин җәза. Шул ук авыру аңа җәза булырга мөмкин. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, монда инде бер үк әйберне төрле кешегә карата без сәбәбен шулай бит күрә алабыз, сәбәбенә күрә нәтиҗәсен күрә алабыз. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне иманнан аермасын. Иманнан аермаса, тәүфиктан аермаса, гыйбадәттән аермаса, Аллаһ Тәгалә итагатьтән аермаса, нәрсә генә килсә дә өстебезгә, ул безгә Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте булыр иншааллаһ. Әгәр дә инде җиңеллек килсә, шөкр кылырбыз, авырлык килсә, сабыр итәрбез. Шулай ук Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарбыз. Аллаһ Тәгаләгә якынайта күрсен, нәрсә генә килә калса да, мөхтәрәм кардәшләр. Инде бүген сөйләп китәсе сүзебез булыр иншааллаһ Кадер киче турында. Белгәнебезчә шулай бит безнең, сез дә беләсез, ишеткәнегез бар. Кемдер бәлки әле менә беренче тапкырда ишетәдер, чөнки безнең бит мөселманнарыбыз яңарып тора. Кемдер беренче ел ураза тота, беренче ел намаз укый, беренче тапкыр кайвакытта ишетә. Кайвакытта инде мәчеткә күп еллар йөргән кешеләр дә һаман бер әйбер турында ишеткән кебек. Ләкин сез бутамагыз шулай бит. Сез инде 10 ел, 15 ел намаз укысагыз да, әле намазга килгән кешеләр бар. Кайвакытта инде космос турында сөйләшә башлыйсың, монда кеше тәһарәт ала белми икән әле, шулай бит. Шуңа күрә әлбәттә анты яклары да бар. Һәм әлбәттә инде
Кадер киче турында үзебезгә тагын бер искә төшереп, мәгълүмат алып китү ул әлбәттә комачау итмәс. Чөнки Коръән-и Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, фазакир фа инна зикра танфаул муъминин. Зикр кылыгыз, зикр ди мөэмин мөселманнарга ярдәм итер, булышыр ди. Чөнки искә төшереп тору, зикр кылу ул инде әлбәттә бер кабатлап тору дип әйтик, бер дә комачау итмәс. Мөхтәрәм кардәшләр, белгәнебезчә, Аллаһ Тәгалә каршында билгеле бер көннәр бар, бәйрәмнәр бар. Безнең инде ике генә бәйрәм бар, Гаит дип атала ул. Гаит бәйрәм дигән сүз, бу Корбан гаите һәм Ураза гаите. Бар мөхтәрәм кардәшләр, кичәләр кылганнар, бәрәкәтле, мәбарәк кичәләр. Монда безнең бар рәттән 3 айда килә торган кичәләр бар. Рәҗәб аенда Рагаиб киче бар. Шәгъбан аенда Бәраәт киче бар. Инде Рамазан аенда Кадер киче бар. Кадер киче, мөхтәрәм кардәшләр, килеп чыгу сәбәбен сезнең шулай ук ишеткәнегез бардыр, шулай бит инде. Кадер киче ул Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтенә һәм аның өммәтенә генә бүләк итеп бирелгән кич. Башка өммәтләрдә андый кич булмый. Шуңа күрә бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән бер нигъмәте. Белгәнебезчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәте ул башка өммәтләрдән аерылып тора. Билгеле бер әйберләр белән. Мәсәлән, без иң кичкенәсе, җир йөзендә булган халыклар арасында без иң кичкенәсе. Безгә мәсәлән әйтәләр, хәзерге вакытта инде галимнәр, элек кешеләр кичкенә булганнар, физик нагрузка булган кешеләргә. Аннан соң физик нагрузка беткәч, кешеләр биегәя башлаган, үсә башлаган һәм елдан-ел кеше озыная дип безгә әйтәләр. Бу инде соңгы күпмедер вакыт эчендәге бәлки тикшеренүләрдер, әмма без яраграк китеп карасак, безгә динебез әйтә, элек кешеләр, беренче кешеләр бигрәк тә озын булганнар. Мәсәлән, Адәм алейхиссәламның буе була 35 метр тирәсе. 70 терсәк. Ләкин кемнең терсәге белән? Аның терсәге беләнме, безнең терсәк беләнме? Шулай бит, монда әле мәгълүм түгел. Безнең терсәк белән карасак, ул инде була 35 метр. Аның терсәге белән карасак, Аллаһу а'лам, анда әллә ничә метрлар китә. Шулай ук инде Худ алейхиссәламның кавымы, белгәнебезчә шулай бит, алар шулай ук озын була, 70 метр тирәсе. Зур кешеләр булалар. Алар бер нәрсәдән дә курыкмыйлар, чөнки без зур, без көчле диләр. Һәм инде зур кешеләр турында мәгълүмат бар әкиятләрдә. Ул великаннар дип атала. Зур кешеләр. Аларны инде агрессив, начар итеп күрсәтәләр, кешеләргә зыян китерүче итеп күрсәтәләр. Һәм инде бүгенге көндә алар юкка чыгып беттеләр. Бәлки шушы әйтик инде зур кешеләргә зур хайваннар да булгандыр. Валлаһу а'лам. Ул экосистеманы без хәзер белмибез. Нәрсә булып, анда ничек булып беткәндер. Әмма факт, без инде аерылып торабыз шулай бит алардан. Без иң әз яшәүчеләр. Бөтен халыклар арасында без иң әз яшәүчеләр. Безнең яшебез 60 яшь уртача. Җир шары буенча 60 яшь. 60-тан алып 70-кә кадәр бу шулай ук бик әз башкалар белән чагыштырганда. Башкалар, хәтта Бәни Исраил халкы, яһүдләр шулай бит, алар да безгә караганда озаграк яшәгән булганнар элек. Менә шулай итеп инде без үзгәреп торабыз, аерылып торабыз алардан. Шуңа күрә безгә кирәк ниндидер әйберләрне озак итеп эшли алмыйбыз без. Гомеребез кыска булгач. Безгә аны аларга кирәк тиз арада, кыска вакыт эчендә күп итеп. Оптым. Шулай бит инде, оптым дигән сүз бар хәзер. Шуңа күрә безгә аны шулай аларга кирәк. Менә шушындый мөмкинчелек ул, мөхтәрәм кардәшләр, Кадер киче булып тора. Инде Аллаһ Тәгалә шушы Кадер киче турында аерым сүрә иңдерә. Башка кичәләр турында аерым сүрә юк. Димәк, Аллаһ Тәгалә ниндидер бер кичәгә аерым сүрә багышлаган икән. Коръәндә иң изге, иң бөек бер китапта, шулай бит, иң мөһим китапта, димәк, моңа игътибар итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә шушы сүрәдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Без аны Кадер кичендә иңдердек ди.
Нәрсәне? Коръәнне. Димәк, Кадер киченең дәрәҗәсе тагын бер кат искәртелеп үтә Коръән иңдерелү белән. Җир йөзенә иңгә Коръән. Мөхтәрәм кардәшләр, бу әлбәттә инде бик тә мөһим вакыйга. Коръән иңгү ни өчен? Чөнки иңгә хакыйкый иң дөрес китап. Һәм кешегә яшәр өчен иңгә юллама, инструкция. Әгәр дә шушы юк икән, бу инструкция булмаса, без бүген адашып бетәр идек. Дөрес юлны таба алмас идек. Адашкан юлдан да кире чыга алмас идек, әгәр дә Коръән булмаса. Шуңа күрә әлбәттә бу кешелек өчен бик зур вакыйга булып тора, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәннең иңгүе һәм дә инде шушы изге китапның иңгүе. Әгәр дә игътибар итсәк, тарихка Коръән иңгүен көткәннәр яһүдләр дә, насаралар да. Алар да белгәннәр, килергә тиеш пәйгамбәр, килергә тиеш яңа кануннар, яңа китап. Ләкин инде бу китап килгәннән соң үзегез беләсез, шулай бит күбесе аны кабул итмәде, кызганычка каршы. Шулай да бу китап иңгә, димәк, Кадер кичендә. Кадер кичендә. Монда ике төрле сүз бар. Качан иңгә? Иңгә дөресрәге ничек иңгә? Берәүләр әйтә, ул югары күктән аскы күккә иңгә, Лаухул Мафхутга. Шушы бер китап буларак. Икенче бер версия буенча ул шушы Кадер кичендә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иңгә башлый әлешләп. Кайсы икәнен без инде хәзер тәгаен генә әйтә алмыйбыз. Әмма Коръән иңгә, димәк, Кадер кичендә диелә. Шуңа күрә дә бу кичне тагын бер кат шуның белән без зурлап үтәбез. Ва ма адрака ма ләйләтул Кадр. Нинди кич соң ул Кадер киче? Аллаһ Тәгалә сорый шулай. Беләсезме сез аны? Һәм дә инде дәвам итеп әйтә, Аллаһ Тәгалә ләйләтул Кадри хайрун мин альфи шаһр. Кадер киче хәерлерәк 1000 айдан да. 1000 айдан хәерлерәк. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде әле генә әйткәнебезчә, безгә савапны күп итеп алу кирәк дидек. Шулай бит. Димәк, күп итеп алыр өчен безгә аның чамасын белергә кирәк. Күп алып буласың аны. Бер кич эчендә 1000 айлык эш эшләп була. Бер кич эчендә. Без инде әйттек шулай бит. Менә әйтик, мөселман кешесенең изге гамәле 10-га тапкырлана. Рамазанда тагын 70-ка тапкырлана. Мәчеттә гыйбадат кылсаң, намаз укысаң 27-гә тапкырлана. Монда цифрлар бар, шулай бит инде. Тапкырлана, артканнан арта бара. Инде Кадер кичендә, Кадер киче башка кичәләрдән аермалы буларак, ул 1000 айдан да хәерлерәк ди. Бер кич. Бу 83 елдан артык гомер килеп чыга монда, 1000 айны санасак. Димәк, бер кичтә намаз укысаң, 83 ел буе намаз укыган кебек буласың. Бер кичтә Коръән укысаң, дуга кылсаң, 83 ел буе син бу эшне эшләгән кебек булып чыгасың. Бу инде, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бик тә кирәкле һәм мөһим әйбер. Чөнки без тормышта, менә гомумән алганда, бөтен кеше шулай тырыша инде. Бер юлы күп итеп алырга да, аннан соң рәхәтләнеп яшәргә. Менә хәзер сиңа әйтәләр икән. Сиңа күп акча кирәк менә. Шулай, миллиард доллар кирәк миңа дисең. Менә сиңа миллиард. Яшә. Ничек яшисең син шулай? Бәлки әзизләп тотып яшәрсең, ял итеп гомер буе. Мәсәлән, миллиардтан ай сайын анда 50 мең алып барасың, зарплата алган кебек инде. Сиңа гомереңгә җитә. Шулай бит кирнә-киргән алып барасың. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең ул хыялыбыз бер юлы күп итеп алырга да, аннан соң ял итәргә. Ләкин кызганычка каршы безнең тормышта алай килеп чыкмый. Алай булмый ул. Миллиард тырсалар да сиңа, син анда бетерәсең. Аннан соң тагын миллиард сорыйсың, шулай бит. Бетте ул милем дисең. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, инде гыйбадәттә дә шулай. Кешенең күп итеп аласы килә. Иманлы кешенең. Андай мөмкинчелек бар. Менә шушы Кадер кичендә 1000 айлыкны алып калып була икән. Шулай ук бу кичтә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Тәнәззәлул мәлаикату ва руху фиһа биизни раббихим мин кулли амр." Шушы кичтә фәрештәләр һәм Җибраил галәйһиссәлам иңгә җиргәде. Бу кичтә җир йөзенә иңгә меңәрләгән, миллионлаган фәрештәләр төшәләр. Җибраил галәйһиссәлам яшел әлем белән, яшел флаг белән төшә. Ул аны Кәгъбәтулланың өстенә катап куя.
Безгә күренми ул. Һәм инде фәрештәләр шушы кичтә һәр мөселман кешесе белән күрешеп исәнләшәләр, кул биреп. Ансы безгә күренми. Һәр гыйбадәттә булган кешегә сәлам бирәләр һәм дуга кылалар. Шушы кичтә, мөхтәрәм кардәшләр. Күрәсезме, җир йөзендә безгә күренмәгән нинди вакыйгалар бар. Аллаһ Тәгалә безгә ул пәрдәне ачса, анда мөгъҗизаи дөнья булыр иде. Җәбраил галәйһиссәламның 100 канаты бар. Шулның икесен ул Кадр кичендә генә ача. Җәя. Ул нинди дәһшәтле ул күренеш шулай бит, без аны аңлый алмыйбыз. Канатын ачып җибәрсә шулай бит. Әгәр бу дөньяда әтәч канатларын җәйсә дә, без инде о матур дибез шулай бит. Ә монда фәрештә канатларын ачып җәеп җибәрә. Нинди канатларында, нинди матурлык, нинди хозурлык. Без моны, мөхтәрәм кардәшләр, күз алдына китерә алмыйбыз. Ләкин шушы канатларын ача, шушы Кадр кичендә генә 2 канатын. Менә шулай итеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы мөгъҗизалар белән дә куандыра. Ягъни фәрештәләрнең җир йөзенә иңгүләре белән дә. Һәм дә инде сәламун хия хатта матлагыл фаҗр. Тынычлык, игелек булыр җир йөзендә кояш чыкканча ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, кич буе кояш чыкканча җир йөзендә шушы рәхәтлек һәм тынычлык торыр. Менә шундый мөгъҗизаи ул кич, мөхтәрәм кардәшләр, Кадр киче. Һәм әлбәттә бу Кадр кичендә нишләргә кирәк? Йокларга кирәк түгел, шулай бит инде. Кирәк. Инде гыйбадәт кыла аласың, шул гыйбадәтләрне кылырга кирәк. Бу кичтә аның Кадр киче дип атала ул. Бу кичтә кешенең тәкъдире үзгәртелә. 1 еллыгы языла. Мәсәлән, тормышыңда ниндидер авырлыклар булса, борчулар булса, син аны 1 еллыгыңны төзәтеп куя аласың. Дугалар кылып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, гыйбадәт кылып. Әлбәттә, бу шулай начар булмас иде. Моны тормышны үзгәртү ул беркемгә дә кымачау итми, яхшы якка. Яхшы булса да, тагын да яхшы якка үзгәртергә мөмкинчелек бар, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шулай итеп, бу кичнең зур-зур дәрәҗәләрен без белергә, аңларга тиешбез. Һәм шуңа күрә инде Кадр кичен тотырга тырышырга, һәм дә инде табырга тырышырга кирәктер. Качан була ул Кадр киче, иншаллаһ, русча сөйләп китербез. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, у нас, альхамдулилля, еще месяц Рамазан не закончился, он продолжается. Но тем не менее, от этого месяца уже осталось очень мало. Осталось буквально 5 дней. А ночей еще меньше. Дело в том, что Аллах Субханаху ва Тааля дает нам награду, смотря уже на конец наших дел. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: «Иннамаль а'малу би хаватимиха». Дела оцениваются по концу, по завершению. Как ты закончил конец свой? Очень важен конец, жизненный конец, конец работы, конец на финише у спортсменов. Конец определяющим является. То есть, какой у тебя будет конец. Мы у себя, так скажем, подсознательно это понимаем. Поэтому иногда мы вещи откладываем какие-то, чтобы в конец, так скажем, дать рывок и в конце сделать это хорошо. Подсознательно. Люди откладывают намаз, уразу, там, да, покаяние, чтобы в конце жизни это сделать, и уже вот на коне, так скажем, да, будучи праведным, умереть и зайти в рай. Но не всегда так бывает. Я один раз так прокололся. Я был на соревнованиях по бегу. В школе хорошо бегал. Я думал, если я в школе хорошо бегаю, значит, я везде хорошо бегаю. Когда я пошел на соревнования, там, оказывается, люди еще лучше бегают. Ладно. Мне сказали: ты, говорит, не торопись, короче, там сколько-то километров надо, то ли 5, не помню уже. Ты, говорит, не торопись, беги, а потом в конце там дашь рывок, мне говорят. Действительно, со старта все рванули, я не стал торопиться. Бегу, так, бегу. Потом уже там осталось несколько кругов до конца. Я уже на круг отстал от тех, которые со старта рванули. Мне уже кричат там с
с трибуны: «Сойди, говорит, с дистанции». Так позорно, конечно, было. Мне, говорит, кричат: «Сходи, говорит, ты что, говорит, уже не мучай себя там». Потом думаю, ну ничего, сейчас дам рывок там, да, как меня учили. Хотел дать рывок, а сил-то уже нет, и я их уже не догоню. Они уже на круг ушли вперед, да? И я понял, что и на старте тоже надо было дать хороший рывок. И в конце тоже надо было. То есть не обязательно, то есть не надо надеяться, что у тебя там всегда такое правило, да, старт был плохой, но конец будет хороший. Это правило не всегда работает на самом деле. И в жизни то же самое. Если ты в молодости, у тебя рывка не было, вот сейчас мы молоды, да, у тебя не было поклонений, намазов, уразы, и не факт, что ты в конце жизни вот дашь такой рывок. Тебе просто потом скажут: «Сойди с дистанции». Преждевременно. Сидишь перед телевизором, вот вчера буквально одна бабушка говорит: «У меня, говорит, умер 30-летний сын». Он, говорит, сидел на диване, я рядом, говорит, сижу, вместе смотрим телевизор, говорит. Сидел, говорит, и я думал, говорит, что он спит, подхожу, он, говорит, уже умер. Сердечная недостаточность, 30 лет, сошел с дистанции. Возможно, тоже были планы, да? Сейчас я вот так, покуражусь немножко, а потом в конце жизни будет рывок хороший. Мечеть, поклонение, ураза, садака и так далее и тому подобное. Поэтому может быть и такое, дорогие друзья. Таким образом, то есть, конечно же, не всегда в конце жизни нам удается. Поэтому, когда наш конец жизни? Мы тоже об этом не знаем. Если вы живете сегодня, значит сегодня ваш конец. Если вы сегодня вот живете, значит сегодня ваш конец. Вот он, конец ваш. Почему? Завтрашнего дня у вас нет. Никто вам не дал гарантию. Никто вам не обещал. Ни мне, ни вам не обещал, что завтра проснешься. Никому такого обещания не давали. Ни Аллах Тааля, ни пророк, саллаллаху алейхи, никто, ни сподвижники, ни один из ученых этого не делал. Поэтому тешить себя и обманывать, что у меня конец жизни еще впереди, и я там дам рывок, это бред. Полнейший бред. Потому что конец он сегодня. Вот он. Сегодня поэтому надо и давать этот рывок, на который ты надеешься на самом деле. Поэтому вот сейчас конец Рамазана, и в конце Рамазана у нас есть такой еще момент для рывка, такого шанс, это Лайлятуль Кадр, ночь предопределения. Что такое ночь предопределения? Некоторые говорят его ночь могущества, Аль-Кадр, некоторые говорят ночь предопределения. Кадр это как могущество, переводится, Кадир, есть имя Аллаха. А ночь предопределения называется еще, потому что в эту ночь переписываются дела людей, то есть их тахдир. На год переписываются, корректировки вводятся, то есть, возможно, ты должен был быть несчастным, благодаря этой ночи, благодаря твоим усердным поклонениям и молитвам могут внестись корректировки определенные. Поэтому еще называют ее ночью предопределения. Что бы то ни было, как бы ни называлось, но такая ночь есть. Ее отрицать никто не может. Кто это отрицает, он, значит, не отрицает Коран. Потому что в Коране есть сура Аль-Кадр. И Аллах Тааля говорит неоднозначным, прямым текстом. «Инна анзальнаху фи лейлятиль кадр». Мы не спаслали его в ночь предопределения. «Ва ма адрака ма лейлятуль кадр». Лейлятуль кадр говорит, ночь предопределения говорит. То есть ночь предопределения. Он не говорит, мы послали его в кадр. Кадр что это? Ночь, день, машина, корабль, планета. Что это? Нет, он сказал ночь предопределения. Поэтому это однозначный текст. И никто его отрицать не может. Сейчас же отрицал очень много. Кто в отрицалово уходит, да? Это бидгат, это не бидгат. Все умные стали же сейчас. 1000 лет, например, наши деды там что-то выполняли. Сейчас люди уходят в отрицалово. Насчет таравыха, вот 8 рекаватов, да, у нас есть же ребята, которые 8 рекават читают. Посмотрел хадисы, предание по поводу 20 рекаватов. Там я не стал до конца смотреть. Очень много преданий, где сказано, что во время Умара, во время Усмана, Али, радыяллаху анхум, было 20 рекаватов.
смотрел, и смотрю, и они не заканчиваются, эти предания, эти хадисы, и все они сахих, все неправильно. И потом люди говорят, но есть же хадис про 8 ракатов. Но есть достоверные предания, что сахабы читали его в 20 ракатов. То есть мы сейчас, исключая сахабов, говорим, что они неправильно понимали хадис. Люди, которые видели пророка, саллаллаху алейхи вассалям, про которых сказано в Коране, что они, последуй за любым из них, и ты не ошибешься, что они не знали хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Ладно, там какие-то молодые сахабы. Не знали Умар, рады Аллаху анху, не знали Усман, рады Аллаху анху, Гали, рады Аллаху анху, да? Это чушь. Это вот люди, которые уходят в отрицалово, как называемые. Поэтому, почему они берут 8 ракатов вместо 20? Причина только одна. Лень читать 20. Причина только одна. Себя обманывать не надо. Даже если будет одинаковое доказательство на 8 и 20 ракатов, на 8 и 20 ракатов, почему ты не берешь 20, а берешь 8? Если у них одинаковые доказательства даже будут. А в пользу 20 гораздо больше. Имам Шафири читал 20 ракатов. Ни в одном масхабе нету 8 ракатов. Имам Шафири читал 20 ракатов. Не думайте, что это только ханафитский масхаб. Почему? Потому что лень читать 20. Это ближе 8 тебе. Это лучше. 8 читаешь, и все, освободился. Это такое, так скажем. Поэтому отрицать ночь предопределения мы не можем при всем желании. Это утвержденное доказательство идет в Коране. Дорогие друзья, что же это за ночь такая? И почему она такая ценная? Однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, рассказывал про одного иудея из Бани Исраиль, что он 1000 месяцев с мечом в руках воевал на пути Аллаха. 83 года он воевал на пути Аллаха. Сколько он прожил в Аллаху а'алям. И сахабы начали ему завидовать. Завидовать не потому, что он долго живет, а завидовать потому, что он долго был на пути Аллаха. И сахабы понимали, рады Аллаху анхум, что они столько не смогут. Многие из них уверовали, уже будучи 20, 30, 40-летними, 50-летними. Где им 83 года воевать, правильно? Даже если ты с молоду начнешь на пути Аллаха что-то делать, с рождения, а это опять-таки невозможно, тоже нет гарантии, что ты 83 года проживешь. Поэтому они начали плакать от безысходности. Они говорили, куда им, куда нам до них? Как нам достичь этих высот? Мы с вами говорили, что сахабы, они были неординарными людьми по отношению к нам. Они работали, чтобы давать садаха, а не чтобы разбогатеть. Они завидовали тем, кто намаз читает, кто на пути Аллаха что-то делает, а не тем, кто лежит там на гамаке в Гоа, и блогер там, да, и отдыхает. Нет, они им не завидовали. Это большая разница. Сейчас мы, честно говоря, совсем у нас другое мышление даже у мусульман. У многих мусульман мышление такое, что читают намаз, чтобы Аллах их не наказал. Читают намаз, чтобы Аллах им что-то за это дал. У нас, например, абсолютно отсутствует зависть к ученым. Хорошая белая зависть, чтобы самому стать ученым. Зависть к читающим Коран. Абсолютно у нас такой зависти нет. Напрочь отсутствует. У нас вот некоторые ребята в этом году начали изучение букв Корана. Уже 5 лет намаз читают, в этом году начали изучение букв. Они 5 лет даже не завидовали тому, кто Коран читает. Хотя мы каждый год планомерно рассказываем про саваб чтения Корана. Тебе этот саваб, он не сдался вообще, если ты 5 лет об этом не думал. Правильно? У нас нет зависти. Но у нас есть другая зависть. Porsche Cayenne, Мерседесы, коттеджи, красивые там жены кого-то, да? У нас есть вот эта зависть, стремление к этому. Как только услышим, что наш брат приобрел себе что-то, что у тебя нет, сразу перестаем с ним общаться. У нас эта зависть есть. Вот в эту сторону у нас склонность. Сахабы, рады Аллаху анхум, завидовали тому, кто на пути Аллаха делал хорошие дела. И вот, увидев, как сахабы страдают, удручены тем, что они не могут столько лет на пути Аллаха поклоняться, Аллах Тааля дал им
вот эту ночь, ночь предопределения. И поэтому говорится про эту ночь, бисмиллахи рахмани рахим, «Лайлятуль кадри хайрун мин альфи шахр». Ночь предопределения лучше, чем 1000 месяцев. То есть вы слышали про 1000 месяцев, который провел Шамгун Гази, его звали этого иудея, который воевал, провел на пути Аллаха, воевал 1000 месяцев, а у вас есть возможность больше него заработать. Поэтому ночь предопределения лучше, чем 1000 месяцев, то есть не равно, а лучше. Помимо этого, ночь предопределения каждый год бывает. Если ты застанешь хотя бы 2, 3, 10 из них, то есть ты уже опережаешь этих людей. Также мы знаем, что люди, которые жили до нас, жили долго и имели возможность долго поклоняться Аллаху. И опять-таки мусульмане этому завидовали. Мы живем мало и мало поклоняемся, естественно. Даже вот живя 60 лет, 40 из них – это беспечность, просто беспечность. Потом 40 лет вычеркиваем из нашей жизни просто. Мы 98% у нас 40 лет жизни, они не молятся. Из них 10 лет – это раздумье. Молиться, не молиться. 40 лет вообще не думаем даже. Нам по барабану. Что жрать, что одевать, с кем спать, вообще по барабану 40 лет. Из них 10 лет – это раздумье. То есть читать или не читать. Что-то надо делать. Потом из них 10 остается, да, из 60. 5 лет – это попытка начать. Это ты начинаешь буквы изучать, бросаешь, начинаешь, бросаешь. Да, суры начинаешь, бросаешь. И остается вот около 5 лет, когда ты уже со всеми остальными ходишь в мечеть. Нормально, полноценно. Это в среднем так получается. Это вот наша такая жизнь, это реальность. Это я не про вас говорю, про обычных этнических, так скажем, мусульман. И это я еще приукрасил. А большинство из них даже этого нет. Вот, поэтому, естественно, раньше люди поклонялись долго, жили долго. И вот благодаря таким ночам, благодаря таким месяцам, как Рамазан, мы можем наверстать упущенные. Хотя бы какие-то савабы собрать, дорогие друзья. И да, что, в какой день, в какую ночь нам встречать? Ляйлятуль Кадр. Есть очень много преданий по этому поводу. Некоторые ученые говорят, что он может быть в любой день в году. Да? Некоторые говорят, в любой день месяца Рамазан. Исходя из хадисов, мы видим, что Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что это в последние 10 дней Рамадана в нечетных числах. Некоторые сахабы, рады Аллаху анхум, видели сон по поводу Ляйлятуль Кадр, ночи предопределения. Вообще, вот, например, вы кто-нибудь просил перед сном у Аллаха, чтобы Аллах показал ему ночь предопределения? Кто так делал? Поднимите руки, пожалуйста. Да, конечно, можно было. Надо у Аллаха Тааля просить, что там ты же не знаешь и просишь: у Аллах, покажи мне эту ночь, правильно? То есть, да в голову даже не приходило. Нам это правильно? Если, вот, например, мы в месяц Рамазан ночью выйдем на улицу, да, и смотрим, ночь предопределения или не ночь предопределения? Так, облаков. Угу. Нет? Вот там одно облако есть. Все, пойду спать. То есть, если ты увидел одно облако, поклоняться уже не надо. Понимаешь, какое мышление? Или вышел, облаков нет, все нет, ветра тоже нет, собака лает где-то. Все, это не ночь предопределения, пойду жрать. Правильно? То есть тебе даже в голову не приходит, чтобы не смотреть на эти все приметы, а просто поклоняться. Пришел домой, например, есть время до утреннего. Почитаю-ка я пару рекаватов намаза хотя бы, да? Да какая там разница, ночь, не ночь? Разве Аллах не достоин поклонения в облачную погоду, когда собака лает, или когда ветер дует, да? Разве он не достоин поклонения? Нам даже это в голову не приходит. Нам бы лишний раз не поклоняться, правильно? Логика такая. Вышел, посмотрел, ага, сегодня точно не ночь, ладно, все. Я знаю точно. Еще звонишь там всем, еще рассылку делаешь, да? Ребята, успокойтесь, сегодня не ночь, я вот это все увидел там, расслабьтесь, да? Я вам сообщу. Я вам вот так.
Поэтому сахабы, они просили Аллаха, чтобы Он сказал им, оповестил, дал почувствовать, когда эта ночь. Не просто надо искать по глазами, по приметам, а еще просить надо Аллаха, чтобы ты застал эту ночь. Чтобы ненароком ты уснул, а тебя разбудили. Не спи, просыпайся, поклоняйся. И вот по снам, говорит пророк, когда ему сны это рассказали, он сказал: по вашим снам, говорит, я вижу, что ночь предопределения последние 7 дней Рамазана, он сказал. Вполне возможно, что действительно последние 7 дней он может быть. А ночь, это она же, да? Она может быть. Она или он. Вот тут у нас в татарском языке проблема, да, у нас, альхамдулилля, все это ул. Нет у нас она, он, да. Один человек, одна женщина, татарка, подбегает к поезду, поезд выходит уже. Ой, ушла, говорит. Потом один мужчина стоит рядом. Это говорит, не ушла, говорит, это поезд, говорит, мужской, говорит, он ушел, говорит. Да откуда, говорит, мне знать, говорит, я, говорит, под поезд не заглядывала. Он это или она, говорит. Поэтому у нас вот с этим проблемы, конечно, у татар. Поэтому простите, если какие-то ошибки есть. Таким образом, то есть, это может быть последние 7 дней Рамазана. Последние 7 дней Рамазана может быть. Однажды пророк, саллаллаху алейхи то есть, видел сон, что после ночи предопределения шел дождь, и они испачкались, у их лицо испачкалось в грязи в намазе, потому что нормальной крыши не было, крыша протекла, и земля, то есть, превратилась в грязь, и они в грязи намаз читали, сахабы рады Аллаху анху. И действительно так случилось. В одну ночь они поклонялись все вместе, потом уже на утренней пошел дождь, и они уже на глину грязную делали саджда. Вот таким вот образом, то есть в последние дни, как бы по приметам, должна быть ночь предопределения. Когда это действительно будет, конечно же, мы точно не знаем, Аллаху а'лям. Но она была известна. Однажды пророку, саллаллаху алейхи, ангелы сообщили, Джабраил алейхиссалям сообщил, когда эту ночь, точную дату сказал. Он вышел сообщить уже людям и увидел 2 сахабов, которые ссорились. Увидев их, пророк, саллаллаху алейхи, забыл. Забыл не сам, а как будто бы у него стерли эти знания. И потом он сказал: мне, говорит, было сообщено, я вышел к вам об этом сказать, но увидев вот этих 2 поссорившихся мусульман, у меня, говорит, это знание забрали. Но, возможно, говорит, это даже лучше. Ищите ночь предопределения в последних 10 дней в нечетных числах. Потом вот этот хадис он сказал. Поэтому, дорогие друзья, здесь тоже для нас назидание. Наши ссоры между собой. А ссорятся, вы знаете, мусульмане, да, постоянно какие-то скандалы происходят. Что-то делят постоянно там и так далее, да. Какая-то зависть, какие-то обвинения друг против друга мешают нам поклоняться и развиваться в религии. Как мы забыли ночь предопределения из-за этих ссор, так мы забываем о поклонении, забываем об Аллахе, когда происходят какие-то ссоры. Поэтому чем меньше этих ссор, чем меньше разбирательств между мусульманами, тем крепче наша религия, наши знания, наше поклонение. Вот это тоже для нас можем сделать вывод из истории ночи предопределения. Последние ночи у нас сейчас еще продолжаются, дорогие друзья. У нас еще есть, альхамдулилля, 5 дней до конца Рамазана. Поэтому, если мы будем усердно поклоняться хотя бы каждую ночь этих 5 дней, ничего страшного мы не потеряем. Все равно не спим, правильно? Куда там все равно мало времени. Но мы можем, иншаллах, хотя бы надеяться, что застанем эту ночь и получим великую награду от Аллаха субханаху ва тааля. А какая это награда? Пророк, саллаллаху алейхи, сказал: кто проведет ночь предопределения в поклонении, тому простятся все грехи. Лучшей награды, дорогие друзья, быть не может. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.